Менә керәшеннәрне әйткән мен шулай дип. Шул теге бик урынлы шул теманы яктыртырга ешрак, чөнки безне менә әллә кемдер ул беләсезме, мин татар телендә комментарийларын укымадым. Урыс телендә. Шуңа күрә мин сезгә әйтә алмыйм. Менә хәзер генә шундый урысча әйтмешле осенило. Нинди милләт вәкилләре ул? Нинди милләтләр вәкиле ул мәсәлән? Кайсы вакытта шулай куертып җибәрергә ярата халык ара мөнәсәбәтләрне. Менә мин теге депутат чагымда комиссияда эшләдем. Шуңа күрә кайсы вакытта мин күп нәрсә күрдем. Кайсы вакытта башта бит ул теге урысча әйтмешле повелся ди. Кемдер тота да яза. Күкрәк суккан була. Син аны уйлыйсың, татар язган дип. Анда бит хәзерге вакытта бит исеме юк аның кешенең. Ул бүтән бер милләт кешесе. Мин аны аңладым инде. Мәсәлән, хатта кыска әйтергә рөхсәт булса, мин теге депутат чагымда теге ике комиссияда эшләп бирдем мин телләр Татарстан телләр хакында канунны тормышка үтәргә дип. Мэрияның комиссиясендә һәм горсоветның комиссиясендә. Шуңа күрә мин хатта кибеткә керсәм, мин анда инде күршедә татарча язмаган дип әйтсәм, ул Мордва ханым бул чыкты, миңа милләтче дип бәйләнде. Хатта мин нигә утырдым газельга, пардон дисәм, ул миңа бәйләнде, ник син урысча сөйләшмисең дип бәйләнде. Мин әйтәм, беләсезме, урыс бик бәйләнми, ә менә шушы Мари халкы, Удмурт халкы бигрәк тә алар алай түгел әле. Ә менә Чуваш нигәдер, Мордва халкы нигәдер алар безгә бәйләнә. Алар менә монда телен югалтып ята, ә шуңа карамастан нигәдер теге бәйләнә. Әле безнең күрше шул милләттән миндә кунак булды чәй ичеп. Шунда менә мәктәп безнең милли ачылмый. Мин әйтәм, кем йөрергә тиеш? Минме сиңа ачып йөрергә тиеш ул мәктәпне? Үзең йөрмәсәң, мин әйтәм. Чуваш, мәсәлән, Азербайҗан төрле милләтләр мәктәпләрен ачтылар, якшәмбе көн эшли торган. Шуны әйтәсе килә. Шул теге автобуста утырганда мин әйттем, син урыс түгел. Урыс бик алай бәйләнми, ә менә урыс булып яшерен бүтән кайсы шул Мордва я ачуланмасалар инде Чуваш кардәшләребез. Чуваш кайсы вакытта әйтә, бәйләнә безгә урысча сөйләш дип. Татарстанда күлеп җибәрде. Мин Чуваш ди. Менә күрдегезме? Шуны әйтәсе килә. Без кайсы вакытта уйлыйбыз, әллә татар, әллә урыс язды дип. Менә керәшенгә каршы язган булалар. Саткан динне нәрсә? Җәмәгать ул безгә кагылмый. Алар үзләре Аллаһ Тәгалә алдыннан җавап бирәчәкләр, әгәр дә гөнаһлы булса. Без менә хәзерге вакытта диннән башка әйттем бит, ике канат дип. Шул кебек икенче канатыбыз тел. Мин әйткән бер вакытта, Аллаһка шөкер, безнең миллиард 900 миллион халык дөньяда җир шар күләмендә ислам динен кабул иткәннәр. Алар безнең динебезне саклый. Ә татар телебезне, ана телебезне кем саклаячак? Әгәр дә без хәзер тотынсак, менә син мишәр дип бәйләнсәк берсенә, син типтәр дип, син чын татар түгел, син керәшен дип, аерылганны аю ашаган, бүленгәнне бүре ашаган дип әйтәләр. Борынгыдан килгән шул әйтеп бар бездә. Безнең хакыбыз юк. Кузгалдырырга да юк андый хакыбыз. Нигәдер куркалар, менә ул кирәкми дә инде милләт ара мөнәсәбәтләрне кузгалтырга. Чөнки анарга тәҗрибә кирәк, белем кирәк, бик сабырлык кирәк. Ул бик шундый юкка гына нәрсә дип әйтәләр әле. Инде шундый ювелирный, шундый эш инде ул. Анарга әзерләнмичә, белем алмыйча кагылырга ярамый, тыела. Шуңа күрә ул кайсылар комментарий яза, тотына, тегеләй булай дип. Бездә әйтәм бит, хатта кайсы вакытта фамилиясе керәшен, ана телендә сөйләшә, безне телне саклап бара. А кайсы мусулман булып йөри, мәчеткә дә йөри. Тотыналар, мин әйтәм, ник ана телендә сөйләшмисең, ник белмисең? Аллаһ Тәгалә алдыннан милләтләр юк дип. Әйтәм, алар милләтләр юк, ник алар
Сауд Арабстан дип атыйлар, Йеменск Арабская Народная Республика дип, арабский дип тотыналар. Әгәр дә мен әйтәм, безнең милләт булмаса милләтләр. Менә Оренбургдан килгән берсе миңа зарланды, журналист буларак. Шул миңа мин буларак теге безгә ди мәчет төзергә бирмиләр. Мен әйтәм, әгәр дә татар халкы милләте булмаса, Татарстан иле булмаса, Татарстан җәмһүрияте безгә мәчет төзергә бирерләр микән, мәсәлән? Мәскәүдә ничек азапланып йөриләр, мәчет төзелмичә. Екатеринбург шәһәрендә хатта әрмән ширкәү төзелде анда. Хатта Яһудиның анда синагога төзелде. Хатта анда ширкәүләр ни хәтле адым сайын. Ә бер мәчетне шәһәр үзәгендә төзи алмадылар. Төзелеп ятканны татарлар диде анда. Миңа теге үз ара уртак тел таба алмыйчы адәм көлкесе ул. Шунасы миңа хатта сөйләделәр ни гарәп илләреннән ди, миңа инде әйтмим инде кайда, бик рәсми рәвештәге бер оешмада әйттеләр шулай, коллег журналистлар. Алар ди гарәп иленнән акча килгәнне теге нәрсә дип әйтәләр, опекунский советка шул акча килгән көтеп торалар, шундый һәр кайсы өметләнеп ди, гарәп илләреннән акча килер дип, шуңа күрә үз уртак тел таба алмадылар ди. Аллаһ Тәгалә алдыннан бурычларын үтәмиләр. Теге адәм баласының бар бит, бераз комсызлыгы. Шуның комсызлыкны ничек инде үстерәләр үзләренең. Вот, шуны әйтәсе килә. Сөйләшеп киттек инде керәшеннәр хакында. Ул икенче канат безнең татар халкының. Хатта бу Марима мәсәлән бар, татарча белә, татар белми туган телен. Чувашлар бар, татарча сөйләшә, татар белми. Урыс бар, татарча сөйләшә, татар белми. Инде кемгә рәхмәт әйтергә тиеш без? Кемгә рәхмәт әйтергә тиеш? Нәрсәдән ул минемчә милләттән тормый? Милләттән тормый ул кешенән. Шул комментарийга тотып язалар да, яманлаган булалар. Инде минемчә ул әйтәләр провокатор дип. Кайсы вакытта мин шул провокатор түгел микән дип уйлап та куям андый кешеләрне. Без андый милли темага кагылмаска тиеш. Хупларга тиеш бер-беребезне. Кем безнең ана телебезне сакларга ярдәм итә, аларны хөрмәт итәргә тиеш. Нинди милләт кешесе булмаса да, без аны хөрмәт итәргә тиеш. Ул безнең ана телебездә сөйләшә, әле күп татарлар ана телен белми. Кайсы әле соклана, горурлана, мактана. Мин татарча белмим, мин татарча белмим. Сиңа кем рәхмәт әйтә ул менә? Син уйлыйсың бер кеше сиңа рәхмәт әйтер дип. Син менә Төркиягә бар мәсәлән, Үзбекстанга. Хәзер ничә төрки дәүләтләр бар дөньяда? Ничә төрки дәүләте бар дөньяда? Алар татар телене аңлыйлар, хөрмәт итәләр, чөнки татар халкының даны дөньяда таралып ята. Безнең җитәкчеләр үзләрен акыллы тотканга күрә. Сез инде туган телегезне белмәсәгез, сез шул уйлыйсыз, сезне хөрмәт итәрә. Ул теге интернационалист дип атыйлар. Интернационалист җәмәгать ул нигезендә нигилизм түгел, милли нигилизм түгел. Туган телне белмәү ул интернационализм нигезендә түгел. Бер-береңне хөрмәт итү. Бүтән милләт вәкилләрен, бүтән дин әһелләрен, бүтән дин кешеләрен хөрмәт итәргә кирәк, диненнән, теленнән, гореф-гадәтеннән карамастан. Чөнки тынычлык булса, акыл шул вакытта шул җирдә ияләшеп китә. Әгәр дә тынычлык булмаса, халыклар, адәмләр арасында ызгыш булып, ул тик бер-беребезне рәнҗетеп, нәтиҗәсендә теге урыс әйтә, осадок остается ди. Вот шуны әйтәсе килә. Менә бу хәзер вакыты бетеп бара, ул бер ягыннан яхшы инде. 10 минуттан бетә дә кала. Акыллы сүз әйт дип шул аңлаттыра ул миңа. Әгәр дә сезгә ошаган булса, без соңрак та шул темага кайтырбыз да, акыллы кешеләр белән сөйләшербез. Мин инде бик андый акыллы түгел. Үземнән акыллырак кешеләрне табасым килә, алар киңәш бирсен дип, аларның киңәше алтын хакына безгә төшер инде. Чөнки акыллы сүз ул бик файдалы
урынлы булса. Исән сау булыгыз, игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә.